халкыбыздан безгә бик күп мирас калган. Шул исәптән борынгы кабер ташлары, ягъни эпиграфик истәлекләр дә күп. Борынгы эпиграфик истәлекләр дигәндә без липидар эпиграфиканы, ягъни ташка язылган эпиграфиканы күз алдында тотабыз. Төгәлрәк әйткәндә, җирләү эпиграфикасы бу, ягъни борынгы кабер ташлары. Татар халкында инде эпиграфика дигәндә без күбрәк шушы зиратларда сакланган борынгы таш язма истәлекләребезне күздә тотабыз, чөнки алар бихисап күп. Каян килгән соң бу традиция? Бу традиция инде борынгы төркиләрдән үк килгән. Әгәр дә тарихка карасак, инде 8нче гасырда ук рун графикасында язылган истәлекләр билгеле. Алар инде күлтәгин билге калган кебек хөкемдарларга куелган таш язма истәлекләр. Анда әлбәттә ул заманда рун графикасы кулланылган, шуңа күрә шул графикада язылган алар. Соңыннан әле безнең төркиләрдә каберләр өстенә балбаллар кую традициясе булган. Балбаллар ул кеше сурәтенә охшатып ясалган ташлар. Менә шундый, ягъни алар инде курчаклар кебек башы бар, гәүдәсе бар, менә шундый ташлар куйганнар. Соңыннан безнең бабаларыбыз ислам динен кабул иткән. Ислам динен без беләбез, сурәтләр ясап кую, скульптуралар ясап кую инде тыелган. Жанлы төрле скульптуралар өнәлми ислам динендә. Әлбәттә, бигрәк тә анда зиратка кабер өстенә кую. Шуңа күрә безнең халкыбыз инде гарәп графикасына күчкән һәм шул ислам дине белән менә шул графика кергәч, ташларга да шушы гарәп графикасы кулланып сүзләр яза торган булганнар. Бу инде менә ислам дине белгәнебезчә 922 елда кабул ителә безнең җирлектә, Болгар җирлегендә. Ләкин әле ул вакытта каберләр өстенә язулы ташлар кую традициясе булмаган. Ул традиция Алтын Урда цивилизациясе белән килеп кергән. Менә Алтын Урда инде Болгар җирләрен басып алганнан соң, менә шу Алтын Урда мәдәнияте белән кергән менә шушы традициядә. Моны безнең җирлектә соңыннан менә шул заманнан бирле тарала башлаган. Шуңа күрә менә ул традиция безгә инде менә килгән шушы борынгы төркиләрдән, Алтын Урда дәүләтеннән. Аңарчы Караханилар дәүләтендә беренчерәк барлыкка килгән менә шу гарәп графикасында язылган ташлар кую традициясе. Һәм менә Караханилар дәүләтеннән килгән татарлар да бәлки менә шушы традицияне безгә алып килгәннәрдер. Иң беренче борынгы кабер ташлары качан куелган соң? Әле менә Алтын Урда килеп Болгар җирләрен яулаганнан соң әле тиз генә куелмый. Башта монда экономика, иктисад ныгыганнан соң гына куела башлый. Менә иң беренче борынгы кабер ташлары качан куела башлаган соң? Менә гарәп графикасында дигән сорау күпләрне борчый. Галимнәр арасында да төрле бәхәсләр бар. Инде 13нче гасыр башында ук ташлар бар иде дип сөйләүчеләр дә бар. Андый мәгълүматлар бар, ләкин алар дәлилләнмәгән. Моңа булай дип әйтергә дәлилләребез юк. Кемдер укыган булган ди, мәсәлән, элекке дин әһелләре шундый таш укып язып калдырганнар. Бундый таш турында сүз әйткәннәр. Ләкин алар ышанычлы дәлилләр түгел. Аларның фотолары калмаган. Ул ташлар күреп булмый, алар бер җирдә юк. Һәм әлбәттә дөрес укылдымы дигән сорау туа. Мәсәлән, 13нче гасыр башында ташлар бар иде дип, шул даты язылган иде дип әйтәләр, ләкин әле алар дөрес укылдымы, юкмы? Ул да сорау. Буны бит килдең дә
аны укыдың дигән әйтеп булмый. Моны укыр өчен, кабер ташларын укыр өчен аңа зур тәҗрибә кирәк. Иң кимендә берничә ел тәҗрибә булса гына ташларны укып була. Һәм менә 13 гасыр башында, 13 гасыр уртасында куелган бу таш дип укучылар, әлбәттә, аларның укылышлары дөресме, юкмы дигән шик бар. Безнең галимебез булган Гайнетдин Әхмәров, ул инде тарихчы, ул 1244 елда куелган кабер ташы турында яза. Язып калдырган үзенең Болгар тарихы дигән әсәрендә. Һәм ул әйтә, менә хиҗри ел буенча бу 1244 елга туры килә ди. Ярар, 1244 булды ди. Ләкин кайда соң ул таш? Ул таш юк, бер җирдә юк. Ул аны әйтә, әтрәш якларында таптым дип, ләкин ул таш юк. Аны күреп булмый, аның фотосы юк. Һәм шуңа күрә галим, хәзерге галим Марсель абый Әхмәтҗанов шик белдерә. Гайнетдин Әхмәров дөрес укымаган ул ташны ди. Ул шушы ташның текстын тикшерә, аның палеографик үзенчәлекләренә таянып, шуны әйтә, бу таш дөрес укылмаган. Анда андый дата языла алмас иде. Чөнки мәсәлән 2дә дип яза укый ул, ул заманда тел бөтенләй башкача булган һәм 2дә дип яза алмаганнар. Шуңа күрә логик яктан караганда да Гайнетдин Әхмәровның тексты дагы палеографик язмаларны аңлатып булмый. Ул заманда әле андый тел кулланылмаган. Алтын Урда чорында бөтенләй башкача тел булган. Анда тел аерылып торган. Без аны галимнәр әйтәләр инде р тел дип. Ягъни з хәрефен р хәрефе алмаштырган. Мәсәлән, җыр дип әйтелә икән, ул 100 дигәнне аңлата. Шулай ук анда төрле шундый үзенчәлекләр бар, аны әйтәләр Болгар теле дип. Менә шушы телдә иң беренче борынгы кабер ташы ул 1281 елга карый. Дөрес, Фәрит Хәкимҗанов исемле галим, тел галиме, шулай борынгы кабер ташларын өйрәнә, шушы Алтын Урда, Болгар җирләрендә булган ташларны өйрәнә һәм ул әйтә, иң беренче таш сакланмаганы 1244 ди, ягъни Гайнетдин Әхмәров тапкан таш, сакланганы ди 1271 елга карый ди. Ләкин Гайнетдин Әхмәров ташы турында инде әйтелде. Менә 1271 елгы таш кайда соң ул? Ул юк. Фәрит Хәкимҗанов аны әйтә Болгар җирлегендә, Болгар хәзерге менә Болгар шәһәрлегендә музейда саклана ди. Ләкин музейда андый таш юк. 1271 елгы таш юк. Монда ниндидер ялгышлык киткән булса кирәк. Бәлки ул 1281 елгы ташны күздә тоткандыр. 8 саны 7 белән бутагандыр. Ләкин ул таш юк. Менә инде Болгарда сакланган кабер ташлары турында 2 хезмәт басылып чыкты. Анда да ул таш юк. Берсендә дә юк ул. Әгәр дә ул булган булса, аны әлбәттә бастырырлар иде, бөтен җирдә, бөтен каталогларга кертерләр иде. Ләкин ул таш юк. Иң беренче сакланган һәм хәзер аны барып күрә ала торган таш бул әйткәнемчә 1281 елга карый. Ул таш хәзерге Биектау районында, Камаева янында Иске Казан музее бар. Менә шунда ул таш хәзердә саклана. Ул Урус Урматы дигән авылы янында табылган. Менә ул таш иң борынгы кабер ташы. Һәм менә Марсель Әхмәтҗанов әйтә, әгәр дә 1281 елдан да борынгы кабер ташы бар дип әйтсәләр, ышанмагыз ди, аңа хәтле таш куелмаган. Менә шушы иң беренче таш, менә шушы әйткән 1281 елга карый ди. Менә шушы заманнан башлап безнең Болгар җирендә борынгы кабер ташлары куя башлыйлар. Біз хәзерге ташларны күреп карасак, анда исем, фамилия, туган, вафат булган даталар гына языла. Элек алай булмаган. Элек кабер ташларына ташлары бик эчтәлекле, бой эчтәлекле булган. Анда бик күп сүзләр язылган.
Борынгы кабер ташларының бүлсәк, хронологиясы буенча аны 5 төргә бүлеп карарга мөмкин. Бөтен ташлар да һәр чорда бер төрле булган дип әйтеп булмый. Алар аерылган. Бүләбез 5 төргә. Беренче төр ул Алтын Урда чоры кабер ташлары. Икенче түрі Казан ханлыгы чоры. Өченче түрі 17-18 гасырлар. Дүртенче түрі 19 гасыр. Һәм 5-нче түрі 20 гасыр башы. Менә шушы 5 дәврдә кабер ташлары төрлечәрәк булган, төрле эштәлектә һәм төрле бизәлештә булганнар. Башта карап үтик Алтын Урда чоры кабер ташларын. Кайбер кешеләр әйтәләр инде Болгар ташлары алар дип. Болгар ташлары дип әйтү дөрес түгел. Болгар чоры ташлары дип әйтәләр. Болгар чоры ташлары юк, Алтын Урда чорында. Ләкин алар Болгар җирлегендә калган, сакланган ташлар. Ә чоры аның барыбер 13-14 гасырлар. Менә шу 13 гасыр ахырыннан алып, 14 гасырда инде Алтын Урда чоры кабер ташлары. Алар берничә дистә һаман әле табыла тора. Әле бөтенесе өйрәнелеп бетте дип әйтеп булмый. Һаман табылалар, һаман тулыланалар. Инде бетте, инде ничә гасырлар узды бит, инде табылмас дип уйласак та, барыбер менә экспедицияләр вакытында алар табылып тора. Хәтта менә әле күптән түгел, хәзерге менә Биектау районының бер авылында да моңарчы билге булмаган бер Алтын Урда чорына караган кабер ташы табылды. Шул Алтын Урда чоры да кабер ташлары алар бик иң бой эштәлектә иң яхшы зауыклы эшләнешле ташлар. Менә кульминациясе аның нәкъ менә Алтын Урда чорында иң югары дәрәҗәгә күтәрелә. Эшләнеш буенча да, эштәлек буенча да алар бой. Профессиональ рәвештә уста каллиграфлар аны башкарган. Хәзерге Болгар музеенда ул кабер ташларын барып күрергә мөмкин. Ике төр белән язылган, берсе аның рельефлы, ягъни алар калкытып, хәрефләре калкытып эшләнгән. Һәм икенче түрі уеп эшләнгән. Уеп эшләү инде гадирәк техника, һәм менә калкытып эшләнгән ташлар алар инде бик профессиональ рәвештә эшләнгән, сәнгати яктан бик яхшы бой эшләнгән ташлар. Һәм менә Алтын Урда чоры кабер ташлары да яхшы, шундый профессиональ рәвештә уста каллиграфлар тарафыннан эшләнгән ташлар да бар. Һәм примитив техника кулланылып, уеп кына язылган кабер ташлары да бар. Төрлечә язганнар, шундый рельефлы кабер ташларын әлбәттә бой катламга куйганнар. Ә инде уеп эшләнгән, техника белән эшләнгән ташларны инде әлбәттә урта хәлле кешеләргә, ягъни аның шушы ташны эшләтергә мал мөлкәте булмаган, мөмкинчелеге, финанс мөмкинчелеге булмаган кешеләр инде менә үзләренең туганнарына шундый уеп эшләнгән ташлар куйдырганнар. Алтын Урда чорында һәм шулай ук ташларның эштәлегенә килик. Ташларны 4 өлешкә бүлдем мин. Ташның структур бүленешен. Беренче өлеш ул киреш өлеш. Кабер ташы һәр бер кашанда менә шушы кеше һәм ул шунда елда вафат булды, шул вакытта вафат булды дип кенә язылмый. Иң беренче киреш өлеш була. Күп ташларда киреш өлеш. Киреш өлеш нәрсә ул? Киреш өлештә Аллаһ Тәгаләне яки ахиратны искә төшерә торган сүзләр. Кабер ташы һәр менә башланып киткән, мәсәлән, Алтын Урда чорында «Әл-хукму лиллаһил галиил кабир» дип гарәп телендә китерелгән бу сүзләр. Бу киреш өлеш ул гарәп телендә килгән, ислам дине телендә. Анда менә «Әл-хукму лиллаһил галиил кабирны тәрҗемә итсәк, хөкем бөек улуг Аллаһ Тәгаләдә. Шулай кыска варианты да бар. «Әл-хукму лиллаһ» хөкем Аллаһта. Ягъни менә шушы сүзләр язылган. Ни өчен?
Birinchidan менә шушы кабердә мусульман кешесе җирләнгән икәнен күрсәткәннәр. Аллаһ Тәгаләне искә алып. Икенчедән, бу шушы сүзләр белән кеше зиратка килгән кешене Аллаһ Тәгалә турында искә төшергәннәр. Аллаһ бар бит, менә шушы вафат булуда, кешенең вафат булуы да, теге дөньяга китүе дә менә Аллаһ Тәгаләнең хөкеме белән бәйле. Аллаһ Тәгалә хөкем итүче, ул хөкем кыла, кешене качан вафат булырга, качан туарга, бөтенсен Аллаһ хөкем итә һәм үлгәч тә инде җәннәткәме, җәһәннәмгәме кертергә барысында Аллаһ Тәгалә үзе хөкем итә. Шуңа күрә бу сүзләр язылып куелган. Шулай ук шушы сүзләрдән тыш Коръән аятлары актив рәвештә язылган. Менә кабер ташларында иң күп язылган кайсы аят дип сорасагыз, ул «Куллу нафсин заиқатул маут» дип «Сумма илайна турҗагун». Менә шушы аят. Ул Әнбия сүрәсе 35-нче аят, Гимран сүрәсе 185-нче аят һәм Анкабут сүрәсе 57-нче аятларда менә телгә алына. Коръәндә телгә алына торган аят менә шушы «Куллу нафсин заиқатул маут», ягъни һәр җан иясе үлемне татыячак. «Сумма илайна турҗагун» һәм безгә, ягъни Аллаһка кайтачаксыз. Менә шушы сүзләр язылган. Менә «Әл-хукму лиллаһ» дигән сүз ул Коръән аяты түгел иде. Дөрес, Коръәндә дә шундый сүзләр телгә алына, ләкин анда башкачарак. Анда «Фәл-хукму лиллаһи» дип әйтә, анда «фә» кушымчасы бар, ә монда ташларда «фә» кушымчасыз гына язылган. Шуңа күрә аларны Коръән аяты дип әйтеп булмый. Менә «Куллу нафсин заиқатул маут» ул инде Коръән аяты. Менә бу бөтен шурны караганда да, бөтен дәврләрне караганда да иң күп кулланыла торган аят, менә һәм ул хәтта 20-нче гасыр башында да актив рәвештә кулланылган. Икенче аят шулай ук «Куллу ман алейха фан». Шулай ук бу Ар-Рахман сүрәсенең 26-нчы аяты. Ләкин Болгар шурында бу аятны күрмәдек без, очраткан юк. Башка аятларны очраткан юк. Менә Болгар шурында әйткәнемчә «Әл-хукму лиллаһ», аннары «Куллу нафсин заиқатул маут» һәм шулай ук «Хувал хайюл лази ла ямут ва куллу хайин саямут». Һәм менә шушы сүзләр. Бу өченчесе бу Коръән аяты түгел, бу Аллаһ Тәгаләне мактый торган сүзләр, ягъни «Хувал лази хайюл ла ямут». Аллаһ Тәгалә ул тире һәм ул үлми, Аллаһ Тәгалә үлми. Һәм куллу хайин саямут, һәм һәр тире җан иясе үләчәк. Менә шушы сүзләрдә язылган. Менә шушы 3 гыйбарәләр, алар менә шу Алтын Урда шурында бик киң кулланылган. Ягъни бу инде Аллаһ Тәгаләне искә төшерү сүзләре. Ягъни шу зиратка килгән кеше инде шуларны укып тынычлык тапкан. Мәсәлән, туганнарын югалткан кеше әлбәттә бик борчыла, һәм зиратта да үзен бик кайгыра, үзен начар хис итә. Менә бу аятларны укыгач, кеше инде тынычлана. Ягъни бу психологик факторы да булган бу. Психологик йогынты ясаган менә бу аятлар. Шуларны укыгач, кеше инде тынычланып калган. Чөнки һәр җан иясе шушы үлемне татый бит дип уйланган. Һәм Аллаһ Тәгалә хөкеме бу, моны маңа каршы барып булмый дип. Һәр кешегә килә торган хәл бу дип. Һәм менә икенче өлештә, кабер ташының беренче өлеше кереш өлеш, икенче өлеше төп өлеш. Төп өлештә инде кеше вафат булган кеше турында мәгълүмат китерелә. Вафат булучы кем исемле иде, аның атасы кем булган, кайчан вафат булган. Менә булар инде төп өлештә китерелгән. Өченче өлеш ул дуга өлеше. Менә булардан соң дуга килә. Я Аллаһ, шушы вафат булучыны гафу ит, аңа җәннәт бир, аны җәһәннәмнән коткар, аңа рәхим шәфкать күрсәт, аны киң рәхмәтең белән рәхим кыл дип менә бу сүзләр язылган. Дүртенче өлеш инде без өстәмә өлеш дип әйтәбез. Ул кайбер ташларда бар, кайбер ташларда юк. Бу өстәмә өлеш дигәндә без ташларның шигъри гыйбарәләрне күздә тотабыз, төрле хикмәтле сүзләрне. Һәм менә шушы Алтын Урда шырында төп өлеш килгән кешенең исеме
һәм атасының исеме менә. Анда инде шәҗәрәләре бик булмаган, сирәк очракта китерергә мөмкин, ләкин күп очракта менә исеме һәм атасының исеме. Шулай ук вафат булу датасы инде ул вакытта хиҗри ел белән язылган. Хиҗри ел инде әле ул менә 20-нче гасыр башына хәтле кулланылган. Татарлар инде мөселман булгач, хиҗри елны бик хөрмәт иткәннәр. Үзләренең тормышларында да хиҗри ел исәбе белән алып барырга тырышканнар. Шуңа күрә вафат булу елында хиҗри ел белән язып куйганнар, яшен дә хиҗри ел белән санаганнар. Менә безнең галимебез Шиһабетдин Мәрҗани мәсәлән, ул милади елын бөтенләй кулланмаган, аны яратмаган һәм ул әйткән, ислам дине елы ул хиҗри ел кулланыгыз дип чакырган һәм үзе һәр язмасында, кул язмаларында хиҗри елны гына кулланган. Шуңа күрә менә аның хезмәтләрен укыганда һәр вакыт даталарны хиҗри елдан милади елга әйләндереп барырга кирәк. Менә соңыннан инде шул Алтын Урда чорындагы кабер ташларының ахырында инде дуга. Иң таралган дуга ул гарәп телендә рахимахуллаху рахмәтә васига. Ягъни рахимахуллаху, ягъни Аллаһ Тәгалә рәхим кылсын, рахмәтән васига киң рәхмәте белән. Аллаһ Тәгалә киң рәхмәте белән рәхим кылсын дип язылган менә шу Болгар чоры ташларында. Шул өстәмә өлештә инде кайвакыт төрле хикмәтле гарәп телендә хикмәтле сүзләр китерелгән. Менә Болгар кабер ташлары шундый. Хәзер карап үтик Казан ханлыгы чоры кабер ташлары. Менә Гали Рәхим әйтә, Алтын Урда чоры кабер ташлары белән Казан ханлыгы чоры кабер ташлары арасында бер ни бәйләнеш юк ди. Гали Рәхим инде ул эпиграфист, бик зур галим, фольклорчы, тарихчы, әдәбият галиме. Ләкин аның бу сүзләре бик дөреслеккә туры килми. Әгәр дә тикшерсәк, монда бәйләнеш күренә. Бу традиция соңыннан Алтын Урда таралган, Алтын Урда дәүләте юкка чыкканнан соң, аның бит дәвамчысы дәвамчысы Казан ханлыгы барлыкка килә. Һәм Казан ханлыгы бу традицияне дәвам итә. Бу чорда да татарлар шушы традицияне дәвам иткәннәр. Дөрес, тышкы рәвешләре бәлки бик охшамаганнардыр, ләкин эштәлеге аның охшаган, язу манерасы охшаган. Шул ук Казан ханлыгы чорында да шул ук өлешләр, кереш өлеш, төп өлеш, дуга өлеше һәм өстәмә өлеш. Булар да бар Казан ханлыгы чорында да. Казан ханлыгы чорында әл-хукму лилләһ дигән сүзләр дөрес язылмый башлый. Ләкин аның урынына Коръән аятлары языла. Шул ук Алтын Урда чорында кулланыла куллу нәфсин заиқатул маут, һәр җан иясе үлемне таты яшак дигән сүзләр Казан ханлыгы чоры кабер ташларында да күп очрый. Ләкин Казан ханлыгы чорында аятларны күбәйтәләр. Төрле аятлар өстиләр. Менә бер ташны карыйбыз икән, анда 2-3 аят языла бер юлы. Мәсәлән, куллу нәфс, шушы аятны әйттем инде, куллу нәфсин заиқатул маут. Шуңа өстәп ва ма тадри нәфсун би ай ардин тамут. Һичбер кеше кайсы җирдә үләчәген белмәс. Бу инде Луқман сүрәсе 34-нче аят. Менә шушы аят өстәмә рәвештә языла. Куллу ман галайха фан ва ябқа вajhu раббика зул җалали вал икрам. Ягъни анда җир йөзендә булучы һәр нәрсә вакытлыча, фани һәм Аллаһ Тәгаләнең йөзе генә мәңге калачак. Менә бу Ар-Рахман сүрәсенең 26-нчы аяты, менә бу сүрә киң кулланыла. Менә шушы әйткәнемчә, менә шу 3 аят Казан ханлыгы чорында бик күп кулланыла. Һәм бу аятны языр алдыннан Казан ханлыгы чоры кабер ташларында алдыннан әйтелә Аллаһу Тәгалә, ягъни Аллаһ Тәгалә әйтте гарәпчә. Шулай Аллаһу табарака ва Тәгалә, бөек Аллаһ Тәгалә әйтте. Аллаһу субханаху ва Тәгалә дип һәр кимчелекләрдән пак Аллаһ Тәгалә әйтте. Менә бу сүзләр бөтен ташта диярлек бар. Соңыннан Казан ханлыгы чорында кабер ташларын
менә шушы кириш өлешен карасак, әле монда тагын хәдисләр килеп керә. Болгар шөрө кабер ташларында юк иде хәдисләр, ә менә Казан ханлыгы шөрендә инде хәдисләр дә язалар. Кешене бер төрле гыйбрәтләндерү өчен, кешегә вагазлау өчен кулланалар моны. Кеше менә шуларны Алла Тәгалә онытмасын, Коръән аятлары укысын, хәдисләрне карасын, хәдисләрне уйлансын, ахиратны искә төшерсен өчен эшләнелгән. Нинди хәдисләр кулланылган? Хәдисләр аны хәдисләр дип әйтәләр без инде, ләкин аның кайберсе галимнәр әйтүенчә бик үк хәдисләр критериясына килеп бетми, төрле хикмәтле сүзләр дип әйтәләр, ләкин бу мәсьәлә безне инде кирмибез бу мәсьәләгә, аның дөресме юкмы, хәдисме юкмы икәнен, ләкин ташта «Кала Наби алейхиссалам» дип язылган. Ягъни Пәйгамбәр аңа сәлам булсын әйтте. Менә шушы сүзләр бар. Һәм шуннан соң, менә шушы сүзләрдән соң хәдис килә. Хәдисләр, ягъни хәдисләр Пәйгамбәрнең сүзләре, Пәйгамбәр алейхиссаламның сүзләре. «Ад-дунья сагатун фажгалха таа». Дөнья бер сәгатьлек, аны итагать белән, Аллаһка буйсыну белән үткәр. Шулай ук «Ад-дунья мазрагатул ахира». Дөнья ахират басуы. Шулай «Ад-дунья җифатун ва талибуха килаб». Дөнья ул бер үләксә кебектер, аны этләр генә аның артыннан йөри. Аны этләр генә тели ди. Ягъни менә шундый сүзләр дөньядан, шул хәтле дөньядан теге тотынмагыз, дөньяга артык бирелмәгез дип әйтелгән сүзләр бу. Бу сүзләр хәдисләр кириш өлешендә дә килә, кайвакыт өстәмә өлешкә дә күчкән. Ягъни ташның уң һәм сул якларында да язылган бу хәдисләр. Төрлечә язылырга мөмкин. Менә шушы хәдисләр булу белән аерылып тора Казан ханлыгы шөрө кабер ташлары. Ахырдан инде монда инде төп өлештә фәлән улы фәлән, яки фәлән кызы фәлән, яки фәлән хатыны фәлән дарыл фанадин, дарыл бакага рихлат кылды. Бу инде борынгы сүз, ул дарыл фанадан, ягъни фани дөньядан дарыл бакага, мәңгелек дөньяга рихлат кылды, ягъни күчте. Менә шундый сүзләр язылган. Алтын Урда шөрө кабер ташларында андый сүзләр язылма, анда күбрәк вафат булды, вафат дигән сүзләр бар. Яки анда инде шушы фәлән-фәләннең кабере, фәлән-фәләннең билгесе дип языла иде. Ә менә Казан ханлыгы шөрендә инде фани дөньядан мәңгелек дөньяга күчте дигән сүзләр килеп керә. Ягъни тел үзгәреп бара, һаман үзгәрә, әлбәттә, бер төрле генә була алмый. Тел дә ул тере организм кебек, ул үзгәрешән, һәр шөрдә ул шулай үзгәреп килгән. Һәм Казан ханлыгы шөрө, Алтын Урда шөрө кабер ташларына үзләренең массивлыгы белән, зур үлчәмнәре белән аерылып тора. Алар бик зур, кеше буе кадәр, яки аннан да зуррак рәвештә зур итеп ясалганнар. Һәм күбрәк очракта калкытып эшләнгән. Уеп эшләнгән ташлар да бар, ләкин алар инде күп түгел. Казан ханлыгы шөрө кабер ташлары уеп язылган ташлар да күп түгел, ләкин аларда уеп язылса да, алар профессиональ рәвештә матур итеп, анда сөлес, анда почеркы белән матур итеп эшләнгән, төрле бизәкләр белән, орнаментлар белән. Казан ханлыгы шөрө инде үзенең орнаментлары белән бай. Анда үсемлек орнаменты инде күбрәк, күп очракта килә. Ташның ике ягыннан, бордюры ягыннан инде астан өскә таба менә шундый үсемлек орнаменты, бу инде җәннәт бакчаларын искә төшергән. Ягъни менә шу кеше инде җәннәттәдер, инде иншаллах җәннәткә кергәндер дип үзләренчә өметләнү, һәм менә шу ташларга да шундый җәннәт бакчалары кебек ясарга тырышканнар. Һәм шулай ук монда чәчәкләрдә, төрле чәчәкләрдә килеп кергән чәчәкләрдә ясаганнар. Күп очракта инде ул лоля чәчәге, өч чуклы лоля чәчәге ясалган. Кабер ташларының ул инде чәчәкләр күбрәк менә Казан ханлыгы шөрөнең ташларының менә арткы өлешендә
ясалган. Арткы өлешендә без шундый чәчәкләрне күрә алабыз. Казан ханлыгы Шырын ташларының менә соңыннан дога өлеше һәм өстәмә өлеш дип әйттек. Ул өстәмә өлеш ташның ике ягында язылган. Ягъни Казан ханлыгы Шырында ташның дүрт ягында да язарга тырышканнар. Алтын Урда Шырында күп очракта алгы ягында гына, кичерәк очракта кырыйларына язылган, ә артына язылмаган. Андый ташларны бөтенләй без күрмәдек, очраткан юк. Ә Казан ханлыгы Шырында күп ташларның артында да бар язылар, кырыйларында да. Кырыйларында күбрәк ике юллы шигырь язылган. Ул күрәрмен дөньяны вайран бары, һәмишә бакый ирмәс юк карары. Ягъни күрәм дөньяны җимерек хәлдә. Һаман мәңге булмас, моңа Аллаһның карары юк моңа. Ягъни дөнья инде ул җимереләчәк, ул дөнья мәңге булмаячак. Менә шундый сүзләр һәм күбер очракта менә шушы шигырьнең гарәп варианты да язылган ташларга. Аның гарәп варианты булай яңгырый: «Әр дөнья харабан бихтибари ва ла ябқа мудаман бил карари». Гадәттә бер ягында гарәпчә, икенче ягында ташның шул татарча язылган менә бу шигырь. Бу шигырьне бик язарга яратканнар. Бу таш менә күп ташларда сүзләрне очратырга мөмкин менә Казан ханлыгы Шыры кабер ташларында. Казан ханлыгы Шыры кабер ташлары һаман табыла. Менә экспедицияләр вакытында менә без менә Ирак китмибез, менә Әтнә районында табылды берничә таш. Шул Кумыргужа, төрекләр, Мәрҗән якларында менә шул Бәрәскә, Бәрәзә якларында табылды. Марш өйрәнелмәгән ташлар чыкты. Һаман менә өйрәнелә, инде күп вакыт узса да, алар сакланып калган ни өчен? Чөнки алар бик нык материалдан эшләнгән. Известняк, без аны известош дип әйтәбез инде, менә безнең якларда карьерлардан шундый известош чыккан, шул ташлардан ясаган, һәм аны зур үлчәмдә калын итеп эшләгәннәр. Аның ул таш сынып төшү куркынышы бик янамый. Әлбәттә сынган инде, ләкин күп очракта калын булганлыгы аркасында ул ташлар җиргә иңсә иңә, ауса ава, ләкин бик сынмаган. Чөнки аның үлчәмнәре зур. Әйткәнемчә, кеше буе хәтле киң, аның 40 сантиметр инде киңлеге, иң күп булса 50 сантиметр, ә калынлыгы инде аның 20 сантиметрдан да ким түгел. Калынлык һәм яхшы язылган, калкытып язылган. Уеп язылса инде язулары бетәр иде, менә калкытып язылганга күрә аның язулары сакланган. Соңыннан инде Алтын Урда таркалды, соңыннан Казан ханлыгы яулап алына, Казан ханлыгы бетә, юкка чыга, белгәнебезчә 16-нчы гасыр уртасында. Соңыннан бу традиция безнең тукталып кала. Ташлар кую традициясе бетә диярлек. Инде ул вакытта андый авыр вазгыятьтә таш кую бетә дияргә мөмкин. Табылмый инде, бик сирәк кенә табыла, берәмсәрән генә. Ләкин күп очракта инде ул кайгы булмаган, таш кую кайгысы булмаган. Кешеләр инде киткәннәр, күченеп киткәннәр, үлеп калганнар, төрле якларга сибелгәннәр инде, Шукындырудан качканнар, Шукындыру сәясәтеннән качып, һәм инде ташка кую кайгысы булмаган кешедә. Исән калу, иманны саклау, халык булып саклап калу кайгысы беренче планга күчкән. Һәм шуңа күрә инде бу чорда 16-нчы гасырның икенче яртысында инде ташлар юк диярлек. Куела башлый менә 3-нче дәвердә, 17-нче гасырда. 17-нче гасырдагы һәм 17 белән 18-не без бергә карыйбыз. Чөнки алар бик аз. Иң аз куелган чорлар менә 17-нче һәм 18-нче гасырлар. Инде монда осталар, кабер ташка язу осталары әз булган, алар берән-сәрән генә калган. Ләкин алар менә Казан ханлыгы Шыры кабер ташларына охшатып ясарга тырышканнар. Бигрәк тә менә 17-нче гасырда менә ничек Казан ханлыгында ничек булган, ничек язылган ташлар, нинди орнаментлар булган, шуны дәвам итәргә тырышканнар, ләкин инде аерыла, орнаментлар аерыла,
toshqa yozuv ustalarining o'zlaridan kiritganlar turli elementlar, turli ornamentlar, yozuvda endi Qur'on oyatlarini siyrakroq yozganlar, ko'proq endi huvallazi hayyul la yamut va kullu hayyin sayamut. Alloh taolo tiri, o'lmay, har jon egasi u o'lashak. Mana shu so'zlarni ko'proq yozganlar. Ham toshning endi o'lchamlari kiymiy boshlaydilar, biroz kichraya boshlaydilar. 18-asrda tag'inda kichrayalar endi ornamentlar endi so'ngan 18-asrda endi ornamentlar siyrakaya boshlaydi. Endi mana tubanga toba keta boshlaydi bu yerda. Toshqa yozuv san'ati. Eng aniq kulminatsion vaqti mana Oltin O'rda shuri edi. So'ngan birozgina qolishib bordi uning Qozon xonligi shurunda. Ozginagina qolishi, lekin baribir yuqori darajada zavqli ishlangan, professional ravishda ishlangan. Ammo endi so'ngan 17-18-asrga tubanga tagarab boradi, tubanga tusha boshlaydi. Toshlarning endi g'odiylasha boradi. 18-asrda endi toshlar endi kichraya, ular o'lchamlari kichkinaya, uyib yoza boshlaydilar. Shu 17-18-asr toshlari narsa bilan ayriladi. Ular Qozon xonligi shuri qabr toshlari kibiguk ishtalik yog'indan. Shuluq toshlar, ya'ni kirish ulushi bor, tub ulushi, duo ulushi, ustama ulushlari da bor. Lekin birgina narsa bor, bunda endi toshqa yozuv ustalari o'zlarining ismlarini da yozib qo'ya turgan bo'lganlar. Mana 17-18-asr biz Qozon xonligi shuri toshqa yozuv ustalarini biz bilmaymiz, chunki ular avtograflarini, ya'ni yozib qoldirmaganlar. Ya'ni mana bu toshni shusha falan usta yosadi, falan usta yozdi deb aytilmaydi. Shunga ko'ra biz Qozon xonligi shuri toshqa yozuv ustalarini bilmaymiz deyarli. Mana 17-18-asrda ijod etgan toshqa yozuv ustalarini bilamiz, chunki ular mana endi yozib qoldira turgan bo'lganlar. O'zlarining ismlarini, otalarining ismlarini. Mana shuning bilangina ayriladi. Ism o'zlarining ustoning ismini yoziluv bilan. Ham shulay ortqi ulushunda 17-18-asrning ortqi yog'inda endi bik ishromi yozuvlar. Olg'i yog'inda ham ikki qirindagina, ikki yoqlarindagina. Bu aytganimcha bu endi siyrak, ular bik siyrak. Ularning G'olim Marcel Ahmadjonov to'plab shu 17-18-asr tosh belgilari degan kitob yozdi. Mana unda u toshlarni ko'rishga mumkin. Ularda bir necha dista toshlarni yig'ib bostirib chiqardi. Hamma kelasi davr endi 4-davr bizning 19-asr. 19-asrda mana shu tubanga toba ketgan toshqa yozuv san'ati ko'tarila boshlaydi. Mana bu 19-asrda. Mana bu endi ko'tarilish shuri, ko'tarilish davri deb atab bo'ladi. Narsadan borliqqa kelgan bu ko'tarilish. Bu vaqtda bizning totar savdogarlari borliqqa keldi. Totar savdogarlari aktiv ravishda savdo qila boshlaydilar. Turli O'rta Osiyoga ketadilar, turli illar bilan, turli shijlarga ketib savdo qilib, ular boylar bilan totar xalqida boylar borliqqa keldi. Boylar borliqqa kelgandan so'ng endi bunda so'rovtuva, ya'ni spros deb aytamiz endi toshlarga, ham shu ravishda toshqa yozuv ustalari borliqqa keldi. Ular yangi toshqa yozuv ustalari o'zlarining ishlarini taqdim eta boshlaydilar, ya'ni boylarga, savdogarlarga, zo'r din ahillarına. Shuning bilan mana shu toshqa yozuv san'ati o'sib ketadi, o'sa boshlaydi. 19-asr toshlari ular Oltin O'rda shuri, Qozon xonligi shuri xatluk bo'lmasa-da endi baribir professional ravishda ishlangan toshlar deb aytib bo'ladi. Birozgina qolisha endi Qozon xonligi shuridan, ya'ni birinchi o'rinni beramiz Oltin O'rda shurini, ikkinchi o'rinni beramiz Qozon xonligi shurini, uchinchi o'rin endi 17-18-asr toshlari. Ammo 4-o'rin endi mana shu 16-17-asr bilan bir darajada 19-asr toshlarida ular baribir bir qolishmaylar. O'zining texnikasi bilan yasaluv, zavq, san'at yoqdan boyliqlari, boy ishlanushlari bilan ular
Бүге калышмы инде 16-17 гасырларда алар бер диярлек. Менә монда инде ул ташлар иң күп сакланган инде алар. Алар бик күп сакланган, аларның саны инде меңләгән ташлардыр инде 19 гасыр ташлары. Бик күп табылалар. Иң борынгы кабер ташы, менә бу шырга караган иң борынгы кабер ташы минем үземнең 1813 елга караган ташны өйрәнгән бар. Ләкин аңарчыда 1803 елда да булган ташлар, ләкин алар сакланмаган инде. 19 гасырның башында бу ташлар инде алар сакланмаган. Менә шушы иң борынгысы 1800 хәзерге вакытта 1813 елга карый ул Казан шәһәренең Яңа Татар бистәсендә сакланган. Менә бу таш иң борынгы таш дип әйтергә мөмкин 19 гасырның. Матур итеп рельефлы, ул шурда рельефлы калкытып, язуы калкытып эшләнгән инде күп очракта. Аларның буе шулай ук төрлесе бар, кеше буе хәтлеләр дә очрый. Ләкин аларның инде нәрсә белән аерыла, башка дәвр ташлары белән өсте түгәрәкләп эшләнгән инде аларның. Казан ханлыгы ташлары күбрәк һәм 17-18 гасыр ташлары күбрәк өчпочмак рәвешендә эшле ташларның башы эшле, инде 19 гасырда инде түгәрәкләп эшләнелә. Бордюры бар шулай ук, ләкин монда да инде алар традицияны саклыйлар эштәлеге ягыннан, шул ук Коръан аятлары килә. Ләкин монда инде тагын да өстәлә төрле аятлар. Шулай ук әйткәнемчә, Бисмиллаһир-рахманир-рахимны алыйк, ул Коръанның иң беренче аяты. Бу аят инде Алтын Урда шырында бар иде. Соңыннан ул Казан ханлыгы шырында инде бик кулланылмады. 17-18 гасырларда да бик юк иде ул. Һәм 19 гасырда бу аятны күбрәк яза башлыйлар. Бисмилла сүзен. Соңыннан Инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун дигән аят бар. Без һәрберебез дә Аллаһ Тәгаләнеке һәм аңа кайтачакбыз. Менә бу аят 19 гасырда шулай киң актив рәвештә языла башлый. Кереш өлешендә. Һәм менә инде ничә гасыр кулланылмаган әл-хукму лиллаһ гыйбарәсе соңыннан 19 гасырда актив рәвештә кулланыла башлый. Аңарча актив түгел иде. Әйткәнчә Алтын Урда шырында актив булды, соңыннан пассивланды. Менә 19 гасырда тагын шушы традиция, менә шушы сүзне язу традициясе тагын да активлаша, һәм менә шундый гыйбарәләр яза башлыйлар. Шулай инил хукму лиллаһ, хөкем Аллаһ Тәгаләдән генә, шулай би хукми лиллаһ, Аллаһ Тәгалә хөкеме белән менә шундый гыйбарәләр актив рәвештә язылалар. Шулай ук бер аят килеп керә 19 гасырда: "Куллу шәйин халикун илля ваҗһа", ягъни аның Аллаһның йөзеннән кала һәр нәрсә халак булучы. Менә бу аят бик күп очратырга туры килде 19 гасыр ташларында. Ягъни менә инде төрле аятлар белән баетырга тырышканнар алтын осталар, ташка язу осталары. Ташлар күп язылган. Менә ташны карыйбыз икән, ташның башыннан ахырына хәтле текст китерелә 19 гасырда. Ягъни бер урын калдырмаганнар. Нинди буш урын бар, барсына да язырга тырышканнар. Кырыйларында да бар, артында да бар. Артында калдырмаганнар, артларына да язганнар. Шулай ук артында инде насихатлар яза торган булганнар. 19 гасырда монда инде төрле авторлар, төрле каллиграфлар үзләре белгән шигырьләр яки үзләре иҗат иткән шигырьләрне язып куя торган булганнар. Мәсәлән, васиятым будыр әүладларыма, барча әхбабларыма, безнең Коръан укырга телебез юк, кулыбызда пулыбыз юк. Сез безгә Коръан укыгыз, садака бирегез, безгә дуга кылыгыз. Менә шундый сүзләр языла башлый. Ягъни монда да насихат, вагазлау, монда бу ташларда да бай эштәлекле, килмәз кабер янына килгән кешене вагазлау, аңа тынычландыру. Бу барыбызга да киләчәк бу үлем. Шуңа күрә кайгырмагыз, Аллаһка тапшырыгыз эшләрегезне, ахирәт
әзерләнегез, бу дөньяга бирелмәгез. Менә шундый сүзләр. Шулай ук тагын бер сүз килеп керә. Кәрәм әйләп дугада идегез йот, тасаддык ла кыйлыгыз рухымы шат. Ягъни бу инде иске татар телендә язылган сүз, ләкин ул тел 19 гасырда кулланылган тел бу. Кәрәм әйләп дугада идегез йот. Ягъни юмартлык кылып дугада искә алыгыз. Менә бу кабердә ятучыны искә алыгыз дугада һәм тасаддыклы кылыгыз рухымы шат. Садака бирү белән рухымны шатландырыгыз. Шушы кабердә ятучы өчен садака бирегез. Менә шундый гыйбарәләр, шундый ике юллык шигырь бу. Шундый шигырьләр бу өстәмә өлештә, ташның өстәмә өлешендә, менә бу 19 гасырның ташларның үзенчәлеге өстәмә өлеш байрак, күбрәк сүзләр, күбрәк шигырьләр, анда төрле хикмәтле сүзләр. Тагын бер хикмәтле сүз бар 19 гасырда. Галәмәддин мурадым бер дугадыр, бу көн баңа икән ярин саңадыр. Шушы галәмәттән таштан минем мурадым, максатым бер дуга. Ягъни дуга кылсыннар өчен шушы таш куелды. Бүген миңа икән, иртәгә сиңадыр. Бүген менә шушы хәл, ягъни шу үлем миңа килсә, иртәгә сиңа киләчәк. Менә шундый гыйбарәләр, шундый ике юллыклар язылган. Әйткәнемчә, алар бик күп. Шулай ук тагын берсен әйтеп узыйм. Бу гарәп телен онытмаганнар әлбәттә. Гарәп теле калган һәм гарәпчә менә мондый гыйбарә күбрәк килә 19 гасырда. Я вaqifan bi qabri mutafakkiran bi amri bil amsi kuntum mislaka adan tasiru misli. Эй, кабрым янында басып торучы, минем хәлем хакында фикерләүче, кичә мин синең кебек идем, иртәгә син минем шикелле булырсың. Менә шундый бик гыйбрәтле, хикмәтле сүзләр, уйландыра торган сүзләр. 20 гасырга күчик инде, ахыргы дәвр 20 гасыр башы. Бу дәвр нәрсә белән аерыла? Менә 19 гасырда яхшы гына барса да, бу 20 гасырда ни сәбәпледер ташлар гадиләшә башлый. Миндә монда ачлык еллары да булган 20 гасыр башында, тормыш авырайган, байыган 19 гасыр сәүдәгәрләре инде фәкыйрьләнә башлый. Чөнки монда инде төрле техника белән бәйле инде, мәсәлән, элек бер төрле заводлар булса, соңыннан инде яңа төрле техникалар барлыкка килә. Татар сәүдәгәрләре инде шушы заманча вазгыятькә ияләшә алмый калалар һәм бераз гына алар бөлгенлеккә төшә башлыйлар. Элек сабын заводы да, тире эшкәртү заводлары, кумаш заводлары булса инде, соңына 20 гасыр башында инде аны инде башкача җиңелрәк юллар белән эшләй башлыйлар. Заводта төрле чаралар кулланып, заманча чаралар кулланып, менә татар сәүдәгәрләре инде булар артыннан өлгерә алмыйлар һәм инде сәүдәгәләр кими башлый. 20 гасыр башында кимиләр. Тормышта инде фәкыйрьләнә, сәүдәгәрләр кими, байлар кими. Һәм шулай ук кеше күбрәк гади итеп эшләргә заказ бирә башлый. Осталар, безнең 20 гасыр башында осталар да була, алар күп әз булмый. Ләкин алар бит заказга карый, кеше нинди заказ бирә. Әгәр дә инде матур заводлы итеп эшләргә кушалар икән, алар шундый эшләгәннәр, ләкин алар күп булмаган. Күбесе гади генә, ләкин эштәлекле, менә шундый таш язып бир дип сораган, алар шуны эшләп биргәннәр. Монда инде күбрәк уеп эшләнгән. 20 гасыр башындагы ташлар уеп эшләнүләре белән аерылып тора. Бик күп уеп эшләнгән, кичкенәрәк. Инде аларның үлчәмнәре 19 гасыр белән чагыштырганда кичкенә. Хәтта шундый бик кичкенә 40 сантиметрлы ташлар да очрый. 40-50 сантиметр, ягъни үлчәмнәре кими башлый һәм гадиләшә башлый. Күбрәк инде монда шул известош кулланып, аны ничек эшләгәннәр, ташка язу осталары менә карьердан чыккан ташны шунда ук
кулланганнар, шунда ук эшләгәннәр. Менә карьердан алганда тош, извест тош, ул йомшак булган, пластилин кебек булган. Шуны алып, шунда ук язырга тырышканнар. Трафарет алып, шунда ук язганнар, уеп яки калкытып тиз генә язып куйга торган булганнар. Котканчы. Тош котмасын өчен аны суга да тыгып торганнар. Суда котмаган. Менә шулай пластилинлы тош кулланып күбрәк эшләгәннәр. Аны эшләү артык котлаулы булмаган. Уеп эшләүне шу трафарет белән генә язганнар. Инде артык теге шундый техника, җиңелрәк техника кулланганнар, җиңелрәк техника белән эшләгәннәр. Инде орнаментлар кими, күп ташларда орнаментларны күрмибез инде. 20-нче гасыр башында орнаментлар әз. Ләкин эштәлеге шул ук. Кереш өлеш, төп өлеш бар, дуга өлеше бар, өстәмә өлешләр бар. Өстәмә өлешкә монда шул ук 19-нчы гасырда ничек барган, 20-нче гасырда да шулай дәвам итә. Эштәлеге, ләкин менә шу тышкы ягы гына бераз примитиврак, гадиләшә. Тышкы яктан гына алар әйткәнчә кечерәя һәм орнаментлар сирәк күренә башлый. Язу стиле уеп эшләнгән, гади эшләнгән ташлар. Әлбәттә, калкытып та эшләгәннәр, ләкин алар инде күп түгел. Менә шуның белән аерыла. 20-нче гасыр башы ташлары соңыннан инде белгәнебезчә безнең графикабыз үзгәрә. Лотин графикасына күчәбез, татарлар күчәләр. Һәм ташлар әлбәттә лотин графикасына күчәләр. Ташларны да менә нинди графика булган, шул графикада яза башлаганнар латин графикасында. Латин графикасы бит ул күп кулланылмый. Шуңа күрә латин графикасындагы ташлар алар шулай күп түгел. Шуңа күрә без аларны инде күргән җирдә өйрәнеп калырга тырышабыз, чөнки алар күп түгел. Аларны да җыярга кирәк. Алар да үзләренчә кызык. Дөрес, инде алар гадирәк ясалган, барыбер инде алар безнең мирасыбыз. Соңыннан инде гарәп графикасы да бетә, кириллицага күчәбез. Татар халкы кириллицага күчә инде, һәм гарәп графикасына язган ташлар да инде бетә башлый. Ләкин кулланыштан төшеп калса да барыбер шушы традицияне дәвам итәргә тырышканнар. Менә 30-нчы, 40-нчы, 30-нчы елда да латин графикасына күчкәч тә ташны башта гарәп графикасында язганнар, яртысын латинга, мәсәлән, шундый ташлар күп очрый. Ягъни барыбер гарәп графикасын калдырырга тырышмаганда. Кириллицага күчкәч тә бер ягына гарәп графикасында барыбер язганнар, арткы ягында, мәсәлән, инде кириллица белән язганнар. Барыбер шушы безнең ислам динен кабул итү белән килеп кергән гарәп графикасын калдырмаганнар. Хәтта менә күргән бар 60-нчы, 70-нчы елгы ташларда да барыбер гарәп графикасы күренә. Бер дә булмаса инде бисмиллаһир-рахманир-рахим дигән сүзне булса да гарәпчә язып куйганнар. Менә 70-нчы елларда да. 80-нчы елларда инде бик очраткан юк. 90-нчы елларда инде безнең тагын менә шул традиция инде бисмилла сүзе тагын килеп керә. Анда инде тагын язалар бисмилла сүзен гарәпчә. Менә хәзерге ташларда да күрәбез, инде ул бер традиция. Бисмилла сүзе булмаса, ничектер ул ташны бик өнәми инде безнең халык бисмилла дип язырга тырыша. Барыбер язып куегыз инде өстенә бисмилла дип. Бу инде кереш өлеш. Ташның барыбер электән үк килгән, безнең традициябез электән үк килгән ташның структурасын сакларга тырышу. Барыбер кереш өлеш шушы бисмилла, аннан соң инде кабер иясе турында мәгълүмат китерелә һәм дуга өлеше дә бар. Аллаһ рәхим кылсын, анда Аллаһ җәннәт бирсен, урыны җәннәттә булсын дип тәстәп куялар. Менә хәзерге ташларда да менә бу дуга өлеше дә югалмаган. Фәкать беткән инде менә шу өстәмә өлеш кенә. Өстәмә өлеш инде хәзер кулланылмый, ташның ике кырыена инде язылмый. Ташның артына да хәзер язмыйлар, алгы ягын гына кулланыла. Кабер ташларының менә шундый тарихы бар. Менә әле безнең һәр оста инде, менә һәр шыры осталары үзләреннән нәрсәдер яңалык кертергә тырышканнар, ләкин алар структураны үзгәртмәгәннәр. Кабер ташының структурасы калган, фәкать ниндидер элементны башка төрле элемент белән генә үзгәрткәннәр. Ләкин бу инде үзгәртү түгел, бу өстәү, байыту. Мәсәлән, безнең бит инде шагыйребез Габдулла Тукай бар. Тукайны халкыбыз бик яраткан. Аның шигырьләрендә
менә 20 гасыр башы ташларында күрергә мөмкин. Бигрәк тә менә Казан зиратында Тукайның ике юллыклары бик күп язылган. Халык яраткан инде аны, һәм менә ташка да яздырткан. Аның мәсәлән күп инде шигырьләре. Инде мәсәлән бигрәк балаларга Габдулла Тукай үзенең әнисенә багышлап шигырь язган. Инде мин җәннәттә хурлар иркәли, ләкин мин әйтәмен, кирәкми, син түгелсеңдер әни дип, син түгел бит әни дип. Менә ягъни шундыйрак мәгънәдә инде әйтә алмыйм тулысынча ул шигырьне. Мәгънәсе шул инде мин бу бала җәннәткә кергән, инде аны хур кызлары иркәли, ләкин барыбер аларны этәрә бала, кирәкмиләр миңа алар хур кызлары, мин әнием юк, син түгел бит алар әнием дип. Менә шу шигырьне балаларга куйганнар. Бик матур шундый шигырьләр. Өстәмә өлеш инде булар, өстәмә өлеш. Барыбер шушы шигырьләр язу традиция килеп кергән, ул электән үк булган. Ул шигырь язу традициясе инде ул Казан ханлыгы чорыннан ук килә. Әйткәнемчә, менә күрәрмен дөньяны вайран бары, һәмишә бакый ирмәс юк карары. Менә инде башка чорларда инде башка төрле шигырьләргә өстенлек биргәннәр. Монда максат нәрсә? Менә шушы зиратка килгән кеше уйлансын, тынычлансын, ахирәтне искә алсын, вагазлансын. Менә шуның белән аерылып тора безнең болгар, татар кабер ташлары. Башка халыкларда да бар инде ул, ләкин менә безнең татарларда ул бик күп таралган. Менә Россиянең халыкларын карасак, татарларда алар бик күп. Менә бу традиция шул кадәр киң таралган. Менә ташларның санап бетергесез бихисап күп. Ташларны мин саный башлаган, күпме таш бар микән дип үземчә генә аны санап бетерә торган түгел. Анда хәтта аларның бит инде күбесе юкка чыккан. Алар йөзләгән мең булгандыр. Һәр кеше куйдырырга тырышкан, ләкин аның кызганычка каршы күбесе инде сакланып калмаган, юкка чыкканнар. Менә һәр районда алар табыла, һәр районда бар. Менә татарлар яшәгән һәр авылда аларны очратырга мөмкин. Бигрәк тә менә Казан арты төбәгендә, менә аларның әгәр дә карасак, кайда күбрәк сакланган соң татар кабер ташлары. Мин әйтер идем, иң күбесе сакланган Казан артында. Төгәлрәк әйтсәк, Биектау, Әтнә, Орша, менә шушы 3 районны бигрәк тә атап үтәр идем. Дөрес, Алтын Урда шөрек кабер ташлары Болгар тирәсендә күбрәк сакланган. Ул шөрек ташлары, чөнки бу аңлашыла да инде, чөнки анда бит инде үзәк мәркәз булган. Соңыннан мәркәзебез Казанга күчә. Инде 15 гасырда һәм монда Казан ханлыгы шөрек кабер ташлары менә бу Әтнә районында бик күп. Әтнә районыннан соңыннан инде Орша, Биектау, соңыннан инде шул тирәдә менә Әтнәдән күбрәк киткән сайын ташларның саны кими. Биектау районыннан киткән сайын, мәсәлән, менә Яшүзән районы бит узун, аның Биектау ягында да хәтле килә ул. Елганың бу ягында күбрәк ташлар, теге ягында инде әзрәк. Казаннан ераграк киткән сайын кабер ташлары кими, саны кими. Менә шуңа игътибар иттек, менә шушы традицияне, менә шушында Казан артында яшәүчеләр бик кулланганнар, аны саклаганнар. Аны менә бер районда гына без менә өйрәнгән идек, мәсәлән, иң күп кабер ташы сакланган Әтнә районында. 1567 борынгы кабер ташы табылды. Без алдык 1939-га хәтле. Иң борынгы чордан алып, 1939-га хәтле генә алдык. Инде 39-да безнең кириллицага күчә. Аннан да арыны алмадык инде. Хәтта гарәп графикасында язылса да, менә бу чорга кадәр куйган ташлар 1567 сакланганы гына әле, аны сакламаганы күпме булгандыр. Бу бик күп сан, бик зур сан бу. Икенче урында безнең килә Орша районы, 1288 таш табылды. Өченче урында килә Биектау районы. Монда 1200-дән артык борынгы кабер ташы табылды.
Әлбәттә, инде мәркәзебез Казанда да ташлар сакланган. Менә иң мөһим, иң әһәмиятле зират, татарга караган зират кайда дип сорасагыз, бер һич тә шикләнмичә яңа татар бистәсе зираты дип әйтә алабыз. Әйтә алабыз гына түгел, әйтәбез. Шуннан да шул, бер һичшиксез шулай. Бу монда, чөнки монда татар халкының каймагы җирләнгән. Сәүдәгәрләр, атаклы шәхесләребез, дин әһелләре, күпме милләтебез, динебез үсешенә зур өлеш керткән шәхесләрнең күбесе менә яңа татар бистәсе зиратында җирләнгән. Монда 1000 ярымга якын борынгы кабер ташы табылды. Менә шул бер яңа татар бистәсе зиратында гына. Әлбәттә, башка төбәкләрдә күбрәк бар, күбрәк ташлар бар. Мәсәлән, иң күп борынгы кабер ташлары Каргалы дигән авылда, хәзерге Оренбург өлкәсе, Каргалы, татар Каргалысы дигән авыл бар. Аның зираты шундый зур, анда инде әйтәләр, анда иң күп борынгы кабер ташлары дип. Соңыннан шулай Троицк шәһәре бар. Менә Троицк шәһәрендә дә анда барган галимнәр әйтәләр, монда да бик күп икән. Ягъни монда Казаннан да күбрәк ташлар сакланган дип. Анда берничә мең. Ләкин барыбер инде ташлар саны буенча түгел, ә менә шәхесләр буенча караганда безнең яңа татар бистәсе зираты инде бер дәрәҗә югарырак тора. Казан осталары булган, осталарда күп табылды, нинди генә осталар булмаган. Элек безнең аларның үзләренең автографларын язып калдырганнар. Бу ташны фәлән оста язды дип, фәлән оста эшләде дип. Андый безнең осталарыбыз да булган, ташка язу осталары да булган. Алар менә шулай өйрәнелә. Шу аларның эшләре күренә, нинди һәр оста үзенчә эшләгән, үзенчә аларның хәтта менә газета, борынгы газеталарны карасак, анда белдерүләр куя башлыйлар. Заказга ташлар ясыйм дип, заказга граниттан эшлим дип. Хәтта менә ташка язу осталары таштан түгел, граниттан, нинди җайсыз шундый каты материал ул, гранит. Барыбер менә шунда язганнар, шундый матур итеп килеп чыккан аларның, төрле почерклар кулланганнар. Анда сүлүс, тәглиq, нәстәглиq, нәсх почеркларын кулланганнар, матур итеп эшләгәннәр, бизәгәннәр. Менә күргәнебез бар, менә Мәрҗәнинең кабер ташы, ул инде граниттан эшләнгән. Мәхәббәт, шундый матур таш. Алай башка галимнәребезнең дә кабер ташлары матур итеп эшләнгән. Инде барыбер инде бу соңгы бүләк булган. Инде үзләренчә хөрмәтләрен белдергәннәр, инде якыннары, кешеләр. Һәм менә карасак, хатын-кызлар кабер ташлары барыбер күбрәк очрый. Моны уйлаубыз, безнең уйлаубызча ни өчен шулай? Чөнки менә әгәр дә хатын-кыз үлә икән, вафат була икән, ире, якыннары, балалары инде аны кайгыртып, аның ахыргы бүләк, соңгы бүләк итеп таш куйдырганнар, таш яздырып куйганнар. Әгәр дә инде ир үлсә, хатынның бит әле тормышны дәвам итәргә кирәк, балаларын үстерергә кирәк, тәрбияләргә кирәк, аның инде хәле булмагандыр дип уйлыйбыз. Һәм үзенең иренә инде ул таш куйдыра алмаган. Шуңа күрә менә ирләр үзләренең хатыннарына күбрәк куйганнар, шуңа күрә хатын-кызга куйган ташлар күбрәк очрый. Әле кабер ташларын өйрәнеп бетермәдек. Алар һәр районда бар, безнең берничә район гына әле өйрәнелгән. Шул Казан артыгына күбрәк өйрәнелгән. Ләкин әле Татарстанның 4тән 1 дә әле өйрәнелгән дип әйтеп булмый. Чөнки бу әкрен бара, бу тиз бара торган эш түгел. Ул безнең эпиграфистларыбыз да аз, эпиграфикага игътибар да җитәрлек түгел. Мәсәлән, шунда әйтим, эпиграфикага кагылышлы китаплар язабыз, ләкин аны чыгару да бик мәшәкатьле. Аны халыкка без тәкъдим итә алмыйбыз. Менә шу бастырып чыгару проблемасы бар. Чөнки анда фотолар куярга кирәк. Һәр ташны без текстын бирәбез икән, һәр вакыт аның фотосы булырга тиеш. Фотосын күрсәтеп, менә нинди орнаментлар бар, менә чынлыкта да менә шулай язылган ул дип күрсәтергә тиеш без.
фотолар белән эшләү инде ул кыйммәткә төшә. Хәтта менә Яңа Татар бистәсе зиратында да табылган 1000 ташның текстлары, фотолары китерелгән китапны да әле чыгара алмадык. Чыгара алмыйбыз, финанс мөмкинлекләр җитми. Шуңа күрә эпиграфистларның да күңелләре төшәдер инде бу эш белән шөгыльләнәсе килү теләге дә кимидер. Ләкин барыбер бар берничә кеше һаман эшләрен дәвам итәләр. Безнең атаклы галимнәребезне шул ук Шиһабеддин Мәрҗани, Гыйззәтдин Фәхреддин, Гали Рәхим, соңыннан Харун Юсупов, соңыннан Марсель Әхмәтҗанов килде. Аннан соң Раиф Марданов, Ирек Хадиев, Җамил Мөхәммәтшин булды. Соңыннан хәзер эшлиләр Венер Усманов, һәм без инде үзебез. Менә шушы атаклы безнең эпиграфистларыбыз эшне дәвам итәләр, өйрәнәләр. Һәр яз көне чыгып китәбез экспедициягә, өйрәнәбез. Ташның менә зиратка кирдең дә, алдың да, өйрәндең дә, фотога төшердең дә, киттең түгел бит ул. Анда кергәч, аның үзенең методикасы бар, эшләү методикасы. Күп ташлар инде безнең җиргә ингән, аны казып чыгарырга кирәк. Язулары күренми, пычранган, анда мук белән капланган булырга мөмкин. Аларны чистартырга кирәк, фотога алырга кирәк, укырга кирәк, шунда язырга кирәк, үлчәмнәрен үлчәргә кирәк. Ягъни бу бик авыр эш. Менә бер зиратны йөреп чыкканчы инде хәлдән тая кеше. Шуңа күрә безнең бу эпиграфистларыбыз да аз. Чөнки моңа нык сәламәтлек кирәк, физик көч кирәк. Ташлар, алар авыр, күп ташлар. Мәсәлән, бер шундый вакыт булды, экспедициягә үзебезгә чыгып киткән идек. Бер зур таш ята. Шуны әйләндереп булмый икенче ягын. Аның язуы аста калган. Бер кеше чакырдым, икәү итеп карадык. Әйләндереп карак булмый. Зур таш 2 метрдан да артык, калынлыгы да аның 20-30 сантиметр шундый зур итеп эшләнгән. Әйләндереп булмады. Соңыннан Казаннан тагын 5 кеше кайтып, 5 кеше шуны менә әйләндереп, чистартып, укып, фотога төшереп, соңыннан укып, шулай бастырып чыгардык менә шул ташны. Ташлар бик начар хәлдә. Бар төрле авыллар, кайбер авыллар карап тоталар үзләренең истәлекләрен. Кайбер авыл халкы инде аларны бар дип тә белми, игътибар юк. Төрлесе төрлечә, төрле авылда төрлечә. Мәсәлән, зират 2 төргә бүленә күп очракта. Хәзерге өлеше һәм элек күмелгән өлеше. Элек күмелгән өлешкә хәзер керүче дә юк диярлек. Шуңа күрә алар ватылып, җимерелеп, өстләренә агачлар төшеп, шулай яталар, җимереләләр, җиргә сеңәләр. Алар таш ауды икән, инде ул яртылаш юкка чыкты дигән сүз. Ни өчен? Таш аугач, аның өстенә яфрак кыйыла, яфрак ширидә, яфрак туфракка әйләнә, һәм таш менә шушы туфрак астында кала. Һәм инде аны табып булмый. Анда бит инде зиратта казып йөреп булмый бөтен җирне. Шуңа күп ташларыбыз шулай җир астында безнең ята. Шуңа күрә бу эшне тоткарлыйбыз икән, өйрәнмичә калабыз икән, инде соң булырга мөмкин. 100 елдан инде соң булачак, бөтен ташларыбыз җир астында калырга мөмкин, җимерелеп бетәргә мөмкин. Менә кайбер авыллар инде тәртиптә тоталар зиратларын, эшкә хәлдә кереп, һәр метрны карап, ташларны күтәреп, бастырып куеп куялар. Мәсәлән, шундый бер мисаллар да бар, матур мисаллар. Мәсәлән, хәзер Күкмара районы Мәшкәрә авылында андагы ташларны карап тоталар. Аны шундый төзелеш кибетләрендә сатыла торган грунтовка белән сылыйлар, аңа. Шуның белән ул таш катып кала, ныклыгы арта. Шулай ул инде табигатьнең кырыс шартларына бирешмичә күбрәк саклана. Менә шундый төрле химик составлар белән эшкәртәләр. Кайбер Яшел-Үзән районында, Мүлмә авылында булган идек, анда кабер ташы өстенә поликарбонаттан бер түбә шикелле бер эшләп куйганнар. Ягъни монда яңгыр да тими аңа, кояш нурлары да зарар китерми.
Менә шулай эшләгәннәр. Дөрес, әлбәттә, инде кайбер җирдә бик үк ярамаган, кирәкмәгән эшләрендә эшлиләр. Мәсәлән, Әтнә районы Иске Мәңгәрнең борынгы зираты бар, инде анда ташларны җыеп, цемент белән, измә белән ясаганнар да шуны утыртып куйганнар. Һәм язу цемент астында калган. Раствор, шу измә астында калган һәм укып булмый. Әлбәттә, инде язуга зыян китермичә эшләргә кирәк. Инде мондый эшләрне язу бар икән, аны инде копларга ярамый. Әгәр дә измә белән коплана икән, аны бит инде укып булмаячак. Соңыннан шундый. Ләкин тышкы яктан караганда бик тәртип. Инде менә бөтен ташларны бастырып куйганнар, матур итеп тезелеп киткәннәр алар. Күп җирләрдә менә тотып алалар, шардуган шикелле. Ниндидер тимердән әйбер, мәсәлән, басуларда, кырларда саклана менә андый ташлар, борынгы ташлар. Аны халык барыбер хөрмәт итә. Андагы кем вафат булуына карамастан, барыбер аның бит инде кабер иясен зурламыйлар, ә менә ташны зурлыйлар. Безнең традициябезне, безне мирас итеп карыйлар. Мирас буларак саклансын дип тырышалар. Менә шундый мисаллар бар, шундый матур күренешләр бар, саклыйлар ташларны. Бар инде төрле җирләр һәм кайбер җирләрдә инде шундый ташларны изгеләштерү дә бар инде. Бу инде артык булды эшләү. Чөнки безнең дин галимнәре инде алай изгеләштерергә кушмаганнар, тыйганнар бу эштән. Ләкин кайбер җирдә инде барып ташка сыпыраналар, ташның анда бер шундый сөйләделәр, таш кителеп беткән. Ни өчен кителгән диләр? Чөнки менә шундый уйдырма уйлап чыгарганнар, әгәр дә тыш сызласа, шул ташның кырыен ватып, шуны тышка куйсаң, тыш сызлау бетә дип. Һәм сындырып шулай төткәләнеп беткән, шулай алганнар ташны. Төрле изгеләштереп, анда чүпрәкләр, тастымаллар, нәрсәләр генә бәйләп китмиләр. Җепләр белән урап куялар инде, изгеләштерәләр, төрле нәзәрләр әйтәләр. Булар инде артык, булар кирәкми. Таш торса, күренеп торса, ватылмыйча гына сакласалар, мирас итеп карасалар, карап торсалар, шул җитә. Инде менә киләчәк буыннарга да ул барып җитсә, киләчәк буыннар да күрсеннәр, менә нинди сәнгатебез булган, нинди бай мирасыбыз булган дип. Һәм менә темадан бераз читкәрәк китеп әйтим, шуны да менә Болгар дәүләтендә ислам дине кабул итүгә 1100 еллыкның логотипы эшләнде. Анда без менә шушы лоләш, 3 чуклы лоләш чәчәген күрә алабыз. Мин ул логотипны күрүгә үк менә шу лоләш чәчәге искә төште. Һәм менә ул лоләш чәчәге ул символ, ул менә герб кебек. Татарларда Казан ханлыгында шурында кулланылган безнең орнаментыбыз, ул инде электән үк килә. Шуңа күрә менә лоләш чәчәге инде безнең ниндидер бер символыбыз, гербыбыз кебек шундый дәрәҗәдә тора. Чөнки ул моны без дәлили дә алабыз, күрсәтә дә алабыз, һаман әле ул ташлар бар.